1939 ел. Қошқын операсының премьерасына небары 2 атна қалып бара. Havada зур жауаплылық сезіле. Чөнки нәқ әлеге опера белән Казанда беренче опера театры ачылырга тиеш. Әмма Қошқын операсының композиторы Нәҗип Җиһановның уенда бөтенләй икенче бер шоу. Аның солистларын, актерларын алмаштырырга мөмкиннәр. Зур скандал көтелә. Сез шыңгыл проектын карыйсыз. Бүген Татарда операның барлыкка килүе турында сөйләшербез. Бу теманы без юкка гына алмадык. Нәкъ 2025 елда беренче татар операсы Сониягә 100 яшь тулды. Ул тәүге тапкыр 1925 елның 25 июнендә Тасырның 5 еллыгы уңаеннан опера театры бинасында күрсәтелгән. Ул хәзерге Кәрим Тинчурин театры бинасы. Татар операсының барлыкка килүенә чор үзе этәргән. Инкыйлабтан соң татар музыкасы мәдәниятен һәм мәктәпләрен булдыру турында уйлана башлыйлар. Казанда төрле консерваториялар торгызыла. Әлеге музыка көллиәтләрендә укыган шәкертләр һәм аларның остазлары Сонияны барлыкка китергәндә инде. Сонияның сюжетын искә төшерик. Гади крестьян кызы Сония һәм батыр Зыя мәхәббәт өчен көрәшәләр. Аларга каршы кызының язмышында табыш табырга омтылган Зариф куела. Композитор Султан Габаши, идея белән чыгучы Газиз Әл-Мөхәммәдов һәм Василий Виноградов операны татар һәм башкорт халкының милли җырларыннан ясалган яңа көйләр белән байыта. Либретто текстларына корректировка ясау белән Фатих Әмирхан ярдәмгә килгән. Сония роле иң башта Мәскәү консерваториясендә белем алган яшь җырчы Сара Садыйкованың вокаль мөмкинлекләрен күздә тотылып иҗат ителә. Әмма премьерада ул катнаша алмый. Сәхнәгә аның кебек талантлы җырчы Сараның сеңлесе Разыя чыга. Сония операсының премьерасы көчле алкышлар һәм тулы заллар белән уза. Әлбәттә, тәнкыйтьчеләр дә була, ләкин республика хөкүмәте әлеге иҗат җимешне яхшы кабул итә. Чит илләрдә Сония белән кызыксына. Опера турында материаллар Берлин газеталарында һәм шулай Италия журналларында бастырыла. Мондый зур уңыштан соң опера авторлары яңа хезмәт өстендә эшли башлыйлар. Шулай итеп 1930 елда Эшче операсы сәхнәгә чыга. Эшче операсында шулай ук татар һәм башкорт халкының милли көйләре кулланылган. Татар консерваториясендә яхшы әзерлек алган артистлар катнашкан. Биюләрне танылган балетмейстер Юлий Муко куйган. Сония һәм Эшче татар операсы тарихында зур эз калдырган әсәрләр. Әмма 1940 елда алар зур тәнкыйтькә дучар булалар һәм аларны сәхнәдән төшерәләр. Авторларының тормышлары да аянычлы тәмамлана. Иң кызганыч язмыш Газиз Әл-Мөхәммәдовныкы була. Ул НКВД төрмәсендә юк ителә. 1950 елларда һәм бераз соңрак татар музыкасына килүче композиторлар опера юнәлешендә эшләмиләр. Әйдәгез видео башындагы тарихка әйләнеп кайтыйк әле. Қошқын операсы триумф кичерә. Ул зур драма театры бинасында уза, чөнки татарның ул вакытта әлегә үзенең опера бинасы булмый. Тамашачы театрга талоннар белән керә. Нишләтәсең, чоры шундый булган. Операның авторы Нәҗип Җиһанов бер Қошқын белән генә тукталып калмый һәм якын дусты белән яңадан-яңа татар операларын иҗат итә башлый. Аның белән очрашу тормышыма зур мәгънә бирде. Безне татар музыкасы мәдәниятенең киләчәгенә уртак фикер берләштерде дигән ул аның турында. Сүз татарның улуг улы Муса Җәлил турында бара. Нәҗип Җиһанов һәм Муса Җәлил татар операсы дөньясына Алтын чәч, Илдар, Җәлил, Шагыйрь кебек оперларны бүләк иткән шәхесләр. Ул вакытта Мәскәү дәүләт консерваториясендә татар опера студиясе оештырылган булган. Нәкъ әлеге студияны алда искә алынган Сара Садыйкова, барыбыз да белгән Салих Сайдашев тәмамлаган. Экранда сез ул вакыттагы артефакт татар дәүләт опера студиясен тәмамлаган студентларның концерты афишасын күрә аласыз. Татар опера студиясе Мәскәү консерваториясендә барлыкка килгән милли студияларның икенчесе була. Күбесе ябылса да, татарныкы яши.
1938 елда Казанда беренче тапкыр Татар дәүләт опера театры ачыла. Аның сәхнәсендә куелган оперлар мисалында татарның бу сәнгате тарихка якын икәне күренә башлый. Ирек операсы инкыйлабка кадәр чорны күрсәтсә, Алтын чәч операсы исә борынгы тарихка алып китә. Шулай акрын гына татар операсы үсеш кичерә башлый. Нибары 1940 елда 180 опера иҗат ителә. Тамашачыны бу елларда 16 премьера көтә. Түлә һәм Сусылу, Шагыйрь, Намус, Галиябану, Тапшырылмаган хатлар, Наемщик. Нәкъ бу чорда Фәнис Яруллинның беренче милли балеты Шүрәле сәхнәгә чыга. Заманча опера дөньясында ничегрәк соң хәлләр? Татарстан композиторлары операның матур традицияләрен һәм йолаларын саклап калырга тырыша, мәктәбен дәвам итәләр. Матбугат тарафыннан да яңа чыккан операларга игътибар зурдан. Мәсәлән, Миләүшә Хәйруллинаның Кависарвар операсы 2023 елда Мирас фестиваленең асыл ташына ия була. Ул зур язучы һәм шагыйрь Кави Нажми һәм аның тормыш иптәше Сәрвәр Әгъдәмова турында бәян итә. Кависарвар операсы бөтен дөнья премьерасына лаек була. Тәнкыйтьчеләр аңа зур бәя бирә. Шулай ук Резидә Ахярованың 2018 елда иҗат ителгән Сөембикә операсын искә алырга кирәк. Операның вакыйгалары 3 шәһәрдә бара. Беренче вакыйга Казанда, аннары Сөембикәне Мәскәүгә җибәрәләр, соңгы вакыйга Касыйм шәһәрендә бара. 2015 елда Кәрим Тинчурин театрында күрсәтелгән Илмир Низамовның Кара Пулат операсы да хәзерге заманның иң танылган оперларының берсе. Аның сюжеты утта янмаган кыз татар риваятенә нигезләнгән һәм Болгар чорында булган вакыйгаларны бәян итә. 2022 елны операны Кара Пулат фонында күрсәтәләр. Җәмгыятьтә опера авыр аңлаешлы һәм берникадәр ялыктыргыч жанр буларак кабул ителә. Шундый стереотип яши. Ләкин игътибар итсәгез, татарның һәр операсы тулы заллар белән каршы алынган, тамашачы аны көткән һәм алкышларын бер дә жәлләмәгән. Көчле хисләр, тирән мәгънә, елга кебек агып торучы матур тавышлар. Булар барысы да татар операсы түгелме соң инде? Сез Шыңгыл проектын карадыгыз. Әлеге чыгарылыш сезгә ошаса, лайк куйгыз һәм репост ясагыз. Һәм шулай комментарийларны да көтеп калабыз. Сезнең белән мин Айзилә Муртазина булдым. Очрашканнарга кадәр.